أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, һәм шунда булган мәхлукларны шул хисаптан безләрне дә даим тәрбия кылып торучы булган, безгә биргән нигъмәтләрнең очы-кырыена чыгып булмаган зат, безнең сораганнарыбызны, кылган дугаларыбызны, теләгән теләкләребезне кабуллардан кылып, изге муратларыбызга ирештерүче булган, һәм мондый кудрәтләргә, мондый мөрәҗәгатьләргә, мондый сыйфатларга хакыйкый ия булган бердән бер зат, кыямәт көннең бердән бер хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бер үзенә хәмд сәнәләребез ирешсә иде. Һәм дә ушбу галәмнәргә Аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ас-салату вас-саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Барлык галәмнәребезне, җир ва күкләребезне юктан бар кылып, һәм шунда булган мәхлукларны шул хисаптан безләрне дә даим тәрбия кылып торучы булган, безгә биргән нигъмәтләрнең очы-кырыена чыгып булмаган зат, безнең сораганнарыбызны, кылган дугаларыбызны, теләгән теләкләребезне кабуллардан кылып, изге муратларыбызга ирештерүче булган, һәм мондый кудрәтләргә, мондый мөрәҗәгатьләргә, мондый сыйфатларга хакыйкый ия булган бердән бер зат, кыямәт көненең бердән бер хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешсә иде, һәм дә ушбу галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш, безләргә туры юлны күрсәтүче Аллаһның сүзе булган, Коръән Кәримне китерүче булган, шушы вазифаны башкарганда бихисап җәбер золымнар, кимсетүләр, хаксызлыклар күрсәтә, безнең өчен иң күркәм әхлак адаб сыйфатларына үрнәк булган зат, сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям рух шәрифенә, аны чиксез яратудан, ихластан булган салават шәрифәләребез ирешсә иде. Дуга сәламнәребез пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча әнбия һәм мөрсәлиннәргә, һәм кыямәткә чаларга изгелеккә йөрүчеләрнең, һәм шулай ук мөселман кардәшләрем, һәрберебезнең дуга ятучы әрвахларыбызның рух шәрифләренә ирешеп, аларда шатланып, бездән разый булып ятсалар иде. Мөселман кардәшләрем, без инде үткән вәгазьләребездә шушы Рамазан аенда ураза тоту безнең өстә зур фарыз, бер исламның бер баганасы икәнен карап киттек. Һәм дә шушы фарыз уразадан тыш та безнең өстебездә кайбер уразаның төрләре мәҗбүри булып тора, фарыз булып тора. Шәригатьтә кайбер төр гөнаһларны кылганда аның кафараты булып, ягъни өстебездән шуны төшерәбез ураза тотып. Шуңа күрә мондый уразаларда өстә булган фарыз уразалардан булып тора. Мәсәлән, ялгыш уразада белеп инде җинси мөнәсәбәткә керсәк, бу вакытта моның кафараты фақат ураза инде 60 көн, һәм бу мәҗбүри булып тора. Һәм шулай ук кач кылганда кайбер ялгышлыклар эшләсәк, аның кафараты без ураза тотарга тиешле. Шулай ук ниндидер вәгъдәләр биреп үтәмәсәк, шулай ук ураза тотып без өстебездән төшерергә тиеш. Бу да фарыз булып тора безнең өстә. Һәм инде кемдә кем ураза тоталмый, бу вакытта ул фәкыйрьләрне ашатып, шушы уразаны өстән төшерергә тиеш була. Ибн Умардан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Әгәр дә кеше үлеп китсә, үзенең Рамазан уразасын тоталмаган хәлдә, аннан соң калган туганнары бер көнгә бер фәкыйрь ашату исәбеннән шушы кафаратын чыгарырга тиеш" диде. Ягъни кемдә кем ураза тотарга бурычлы иде һәм үлеп китте, моны үти алмыйча, ул вакытта аның калган малыннан аның туганнары, варислары шушы көнгә бер фәкыйрне ашату исәбеннән хисаплап, ничә көн аның уразасы калган, шул рәвешчә уразаны өстән төшерергә тиешле була. Инде шушы өстебездә бурыч булган фарыз уразалардан тыш, башка вакытта без бик күп нәфил уразалар тотабыз. Ягъни калган вакытта шушы Рамазаннан тыш 11 айда ураза тотырга тыелган көннәрдән кала һәр вакытта уразалы була алабыз. Инде шушы нәфил уразалары арасында да бигрәк тә күп савапка китерә торган ураза төрләре бар. Беренчесе, без инде бер вагазыбызда аны карап киткән идек, Шәввәл аенда 6 көн ураза тоту. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям bir hadisinde әйтте, kim Ramazan ayında urazasını tutsa, ondan soң Şevval ayında 6 gün uraza tutsa, ol 1 yıl boyu uraza tutkan gibi kabul etilə dedi. Şevval ayı bu Ramazan ayından soң kilgen ay, hem 6 günni tutarga buла.
айның башында да, уртасында да, бүлеп тә тотарга була, ахырында да тотарга була. Ничек тотсаң да ярый. Димәк, бу хадистан аңлашыла, әгәр дә без Рамазан уразасы тотсак бер ай, һәм дә тагын 6 көн тотабыз икән, өстәп шушы айны безне Аллаһ Тәала ел буе ураза тоткан кебек кабул итә. Моны инде шулай аңлаталар. Bir ay ураза тоту, бу инде исламда bir изге гамәл өчен Аллаһ Тәала 10 тапкыр арттыра. Димәк, bir ay Рамазан айында ураза тотсаң, 10 тапкырласак, 10 ай ураза тоткан шикелле буласың. Һәм Шәввал айында тагын 6 көн тотсак, аны 10 тапкырласак, тагын 2 ай өстәлә дә, шул сәбәпле 12 ай ураза тоткан кебек хисап кылынасың. Икенче, шундый бик тә саваплы уразалардан ислам динендә сөннәт булган бу Арафат көнендә, Гашура көннәрендә ураза тоту. Әбу Катада Әл-Ансари риваят иткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер ир килде дә ди, ул сорады ди: "Миңа сөйлә, син ничек ураза тотасың?" диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа ачуланды һәм Умар моны сизде ди. Умар шунда әйтте ди: "Без Аллаһның Раббыбыз булуы белән канәгать, ислам безнең динебез, Мөхәммәд безнең пәйгамбәребез, Аллаһ сакласын пәйгамбәрнең ачуын чыгарудан безне" дип әйтте ди. Умар бу сүзләрне кабатлап торды. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin açığı yuqqa çıqqançığa hətli. Şundan sonra Umar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı di: "Ya Allah'ın Rasulü, yıl boyu uraza tutu turunda нәрсә әйтә аласың?" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem әйтте di: "Мондый кеше, ягъни bir üzlüksüz ураза тотучы кеше, ул уразаны тутмады һәм авызын да ачмады. Ягъни аның уразасы кабул ителми." Ondan sonra Umar soradı di: "Нәрсә әйтәсең шундый кеше турында? Кем 2 көн ураза тота, 1 көн инде авыз ача" dedi. Yani bir gün tutmayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradı di: "Munga selatlы kişi barmasın yer yüzünde?" dedi. Şunda Umar yangadan soradı di: "Нәрсә әйтәсең шундый кеше турында? Кем bir gün ураза тота, 1 gün ураза тотмый?" Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem әйтте di: "Davud aleyhisselam шундый ураза тотадыр иде, Аллаһ Тәала аңа рәхмәтле булсын" dedi. Şunda Umar yangadan soradı: "Нәрсә әйтә аласың шундый кеше турында? Кем 1 gün ураза тота, 2 gün ялайта" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem әйтте: "Min үзем шулай кылырга теләр идем" диде. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хуплады. Әгәр дә мөмкин икән, кемнеңдер сәламәтлеге моңа мөмкин икән, мин үзем шулай тотарга теләр идем диде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: "Һәр кешенең Рамазан айында ураза тотуы һәм дә һәр айны 3 көн ураза тотуы даим ураза тоткан белән тиң" диде. Ягъни тагын бер мөмкинлеге бар, кем Рамазан уразасын тота һәм һәр айны 3 көн ураза тота, бу кеше гомер буе бер туктаусыз ураза тоткан кебек әҗр савапка ирешәчәген әйтте. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: "Мин өметләнәм, Аллаһның рәхмәте белән Арафа көнендә ураза тоту үткән 1 ел һәм киләчәк 1 елда кылыначак гөнаһларның каффараты булачак" диде. Ягъни Арафа көнне kim ураза тотса, Арафат көнне 1 көн инде ул, шул ураза тоткан өчен Аллаһ Тәала аның 1 ел үткән гөнаһын һәм 1 ел алда кылыначак гөнаһын ярлык диде. Аллаһ Тәаләгә мин өметләнәм диде. Ул шулай гафу итәчәк диде. Һәм яңадан өстәп әйтте: "Һәм мин өметләнәм" диде. Гашура көнне ураза тоту, ул үткән 1 еллык гөнаһны гафу итәчәк диде. Ягъни бу хадистә, узун бер хадистә безгә кирәкле мәгълүмат истә калдыра торган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Арафа көнен үстен күрсәтте һәм дә Гашура көнен. Арафа көнен хөрмәтләп, ул көнне нәфил уразасы тотсак, бу әлбәттә мәҗбүри ураза түгел, кемнең мөмкинлеге бар. Инде әлбәттә менә шушындый мөмкинлекләр булганда, шундый әҗр саваплар өмет иткәндә, без инде тырышырга тиешбез бу уразаларны тотарга. Димәк, Арафа көнендә ураза тотсак, ул кешегә Аллаһ Тәала шул сәбәпле 1 ел үткән һәм 1 ел алдагы гөнаһларны ярлыкаячак. Кем Гашура көнендә тотса, аның 1 ел үткән гөнаһын ярлыкаячак. Инде Арафа көне ул Зулхиджа айының 9-нчы көненә туры килә. Бу ураза инде саваплы шул кешегә кем хаҗ кылмый. Зулхиджа айының 1-нче 8 көндә мөселманнар үзләренең өстендә булган зур бер бурычны үтиләр, хаҗ кылалар. Һәм кем шушы хаҗ кылмый, шул кешеләргә ураза тоту саваплы. Әлбәттә, бу хадистә әйтелгән гөнаһлар юлу, бу кичкенә гөнаһлар турында сүз бара. Инде кылынган зур гөнаһларны фақат без тәүбә белән генә юа алабыз. Бу турыда тәүбә турында сөйләдек. Тәүбәнең шартлары бар. Инде шул шартларын туры китереп, шушы тәүбә кылырга тиешбез. Без сөйләмдә сөйлибез тәүбә истигъфар дип. Димәк, алар икесе бергә алына. Тәүбә кылуның шартлары бар һәм истигъфар ул дуганың бер төре, Аллаһ Тәаләдән шушы гөнаһны ярлыкканны сорау.
Demak, tövbe şartlarini үтисендә истигъфар кыласың. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән шушы гынаһларны ярлыклауны сорыйсың. Инде без шушы зур гынаһларыбызны фақат тәүбә юлы белән генә юа алабыз. Инде әгәр дә шушындый зур гынаһларыбыз кала икән, ул вакытта Аллаһка тапшырыласың, кыямат көнне Аллаһ Тәгалә шушы гынаһ өчен кемнедер җәза кылырга мөмкин, икенче кешене үзенең рәхмәте белән гафуда кылырга мөмкин. Кем инде бу вакытта хаҗ гамәлен кыла, аңа инде кылмау хәерлерәк санала. Чөнки бик авыр гыйбадәт хаҗ кылу, әгәр дә инде уразада тотса, ул вакытта аның хаҗына зыян килергә мөмкин. Агашура көне, Мухаррам айының 10-нчы көне. Кайчан мөселманнар Мәдинәгә җыйналдылар, күчтеләр, алар күрделәр, яһудилар бу көнне ураза тота иде. Алар шушы ураза белән Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләрен белдерәләр иде. Муса галәйһиссәламны коткарган өчен һәм дә Муса галәйһиссәламгә ияргән мөселманнарны Фиргавыннан коткарып калган өчен. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм шул вакытта мөселманнарга да бу көнне ураза тотарга кушты. Инде яһудиләргә ошамас өчен ул инде әйтте, яки шушы Гашура көненнән бер көн алдан тотарга, яки Гашура көннән тагын бер көн тотарга. Ягъни 2 көн тотасың, яки син беренче көн Гашура хәтле алып, һәм Гашура көнен, яки Гашура көне һәм аннан соң бер көнне тотып, шушы яһудиләрнең уразасыннан айыру өчен мөселманнарны. Инде риваятлардан күренгәнчә, Гашура көнне ураза тоту мөселманнарга фарыз булган. Кайчан менә шушы Рамазан ае килеп, Рамазан аенда ураза тоту фарыз кылынганнан соң гына бу инде мәҗбүри ураза булмады. Без ләкин шушы ниъмәтләргә ирешергә омтылырга тиешбез. Мөмкин булса, сәламәтлегебез булса, башка мөмкинлекләребез булса, бу көннәрне хөрмәтләргә тиеш булабыз. Гайша анабыздан риваят ителә, Рамазан аенда ураза фарыз кылынганчы мөселманнар Гашура көнне ураза тота иде һәм бу көнне Кәгъбәтуллаһны яңа җәймә белән каплыйлар иде. Кайчан Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда ураза тотуны фарыз кылды, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди: Кемдә кем бу көнне ураза тотарга теләсә, тотсын. Әгәр дә кем тотарга теләми, инде тотмасын диде. Ягъни фарызлыгын битерде шушы көннең. Шулай ук тагын бер бик тә саваплы ураза көннәре бар, ул Шәгъбан аенда. Шәгъбан ае ул Рамазан аена хәтле килгән ай. Гайша анабыздан риваят ителә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кайбер вакыт бик тә еш ураза тота иде. Без инде уйлый башладык, ул инде даим ураза тота дип. Ягъни бер кайчан да авыз ачмый, даим ураза тота дип уйлый башлыйдыр ягъди. Кайбер вакытта ул инде шу хәтле күп ураза тотмыйдыр иде, без уйлый башлыйдыр, ул бер кайчан да ураза тотмый дип. Шуннан Гайша анабыз әйтте, мин бер кайчан да күрмәдем ди, Рамазаннан тыш Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ай буе ураза тотканын диде башка вакытта. Һәм мин бер кайчан да күрмәдем Шәгъбан аеннан да күбрәк ураза тоткан вакытларын диде. Ягъни бу хадистә әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Рамазаннан тыш Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм айлар буе бер вакытта да ураза тотмаган. Һәм шушы иң күп нәфил уразалары тота торган булган туры килгән аны Шәгъбан аенда. Ул башка айларында башка вакытларда тоткан, ләкин нәфил уразалар иң күбен Шәгъбан аенда тота торган булган. Инде шушы Шәгъбан аен ураза тотып зурлауны галимнар бик күп сәбәпләр белән аңлата. Гайша анабыз риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәр айны 3 көн ураза тота иде. Ниндидер сәбәпләр белән ул шушы уразаларын калдырса, ул аларны Шәгъбан аенда җыеп тота иде дигән. Икенче бер риваят әйтелә, Анас бин Маликтан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадылар ди: "Иң яхшы ураза кайсы?" дип. Ул әйтте ди: "Рамазан аен зурлау нияте белән Шәгъбан аенда тоткан ураза" ди. Усама бин Зайдтан риваят ителә, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадым ди: "Я Аллаһның Расулы, мин бер кайчан да күрмәдем сине шу хәтле күп ураза тотучы итеп Шәгъбан аендагы кебек" дип. Ул әйтте ди: "Кешеләр ди бу ай турында онталар, ул Раҗаб белән Рамазан аенда урнашкан ди, ләкин кешеләр моны игътибарсыз үткәрәләр. Бу айны кешеләрнең гамәлләре Раббыларына күтәрелә. Һәм мин телим, минем гамәлем Аллаһ хузурына күтәрелгәндә, бу вакытта үземнең шушы ураза тоту гамәле күтәрелүен телим" диде. Инде сәбәпләре нинди генә булса да, без күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Шәгъбан аен зурлаган, Рамазан аен хөрмәтләп, киләсе Рамазан аен ул инде Шәгъбан аенда күбрәк ураза тота торган булган. Тагын бер бәрәкәтле вакытлардан ул Мухаррам аенда ураза тоту. Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди: "Рамазан аеннан соң кала иң хәерле ураза ул тыелган айларда.
Инде бу безнең элек әйткән хадискә каршы килгән шикелле булса да, моңа аптырамаска кирәк. Теге хадистә Шагбан ае иң күп зурлыйдыр дип инде монда әйтелә. Ул шушы тыелган айнынан да күбрәк ураза тотмаган дип. Башта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Шагбан айын турында хәбәрле булган һәм Шагбан айын зурлаган. Аннан соң Мухаррам айы турында шушы өстенлеге турында әйтелгәч, ул Мухаррам айында да ураза тотарган булган. Шулай ук тагын бер бәрәкәтле ураза тотарган вакытлардан булып тора. Ул Раджаб айында, Зулкагда, Зулхиджа айларында ураза тоту. Бу безнең тыелган 4 харам айның 3-се булып тора. 4-нчесе инде без әйткән Мухаррам айы. Һәм бу айларны ураза тоту шулай ук сабаплы, һәм без күрәбез сахабалар моңа аеруча игътибар биргәннәр. Риваятләрдән күренгәнчә, Бахилы кавымыннан бер ир сөйләде, ул бер тапкыр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына килә дә әйтә: "Я Аллаһның Расулы, мин шул ир кеше сиңа шушы 1-нче елны ук килеп иман китергәннәрдән" диде. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорады ди: "Нишләп синең тәнең шу хәл ябыккан?" Ул әйтте ди: "Мин бер кайчанда көндез ашамыйм, ягъни мин гел ураза хәлендә. Мин төн генә ашыйм. Кем сиңа куштысын тәнеңгә шуның хәтле зыян салырга?" Ул әйтте ди: "Я Аллаһның Расулы, мин моннан да күбрәк тота алам әле. Ягъни көн сайын ураза хәлендә түгел, минем сәламәтлегем яхшы, минем мөмкинлегем зур, мин моннан да күпкә сәләтле" дип әйтте ди. Шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Рамазан аенда ураза тот һәм аннан соң тагын бер көн тот" дип әйтте ди. Ир кеше әйтте: "Мин моннан да күпкә сәләтле. Алай булса, Рамазан аенда ураза тот һәм тагын 2 көн тот" диде. Ул әйтте: "Мин моннан да күбрәк сәләтле. Рамазан аенда ураза тот һәм тагын 3 көн тот" дип әйтте ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ир кеше тагын әйтте: "Мин моннан да күбрәк сәләтле, моннан да күбрәк ураза тотам" дип. Шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Рамазан аенда ураза тот, аннан соң 3 көн тот һәм тыелган шушы харам айларда ураза тот" дип әйтте ди. Ягъни бу хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям зурлый, Рамазан аеннан соң шушы харам айларын зурлап, шушы айларны, калган 11 айдан шушы айларны ураза тот дип әйтте ди. Инде 3 көн ураза тот дигән хадистәге хәбәр монсы Шәввал аена кала. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан аенда ураза тот, аннан соң 3 көн Шәввал аенда дәрәҗәсе белән барсак, аннан соң шушы харам айларында тот диде. Әлбәттә, инде бу ай буе ураза тот дигән сүз түгел, ләкин шушы айларны зурлап, шушы айларны мөмкинлегеннән чыгып ураза тотырга буйрыла. Тагын бик тә саваплы уразалардан ул тулы ай булган вакытта ураза тоту. Абу Зардан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә буйырды һәр айны ураза тотырга 13-нче, 14-нче, 15-нче көннәрендә диде. Бу инде ай календаре белән бу көннәрдә айның иң тулган вакыты. Җабирдан риваят ителә, бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: "Һәр айны 3 көн ураза тоту 1 ел ураза тотуга тиң" ди. Бу көннәр айның тулы булган вакыты диде. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әгәр дә калган шушы Рамазаннан тыш 11 айда 3 көн ураза тотасыз икән, Аллаһ каршында ел буе ураза тоткан кебек хисап кылынасың. Һәм бу көннәрне билгеләде, бу инде тулы ай булган вакытлар. Ул 13-нче, 14-нче, 15-нче көннәр. Тагын саваплы көннәрдән булып тора, ул дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне ураза тоту. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы көннәрне һәр атнаны ураза тота торган булган, бу көннәрне зурлый торган булган, һәм моның сәбәбе инде безнең дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне кылган гамәлләребез Аллаһ хузурына күтәрелә. Һәм инде шушы Аллаһ хузурына күтәрелгәндә гамәлләребез анда шушы ураза гамәлләре булып, һәм без дугаларда, гамәл гыйбадәттә булсак, әлбәттә шул сәбәпле без Аллаһ Тәгалә рәхмәтен, ризалыгына ирешергә мөмкинлегебез арта. Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: "Бәндәләрнең гамәлләре һәр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне Аллаһ хузурына күтәрелә, һәм мин телим, минем гамәлләрем күтәрелгәндә мин ураза тотучы булуымны." Икенче бер хадистә үзенең дүшәмбе көн ураза тотуын аңлатып, ул әйтте ди: "Бу көнне мин тудым, һәм бу көнне миңа вахи инде" ди. Һәм әлбәттә күренгәнчә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дүшәмбе көнне ураза тоткан, Аллаһ Тәгаләгә шөкр йөзеннән. Аңа шушы вахи ингән өчен һәм үзе туган өчен шушы көнне ул зурлый торган булган. Инде шушы нәфил уразаларыннан тыш тыелган уразалар да бар. Ягъни шушы нәфил уразаларын Аллаһ Тәгалә тыйган көннәрдән башка көнне тотарга рөхсәт бар. Менә бу Аллаһ Тәгалә харам кылган, ураза тотарга ярамаган көннәрне инде без тотарга тиеш түгел. Беренчедән, бу әлбәттә 2 гаит көне. Ислам динендә 2 байрам бар. Ул шушы ураза тотканнан соң
гаит үткәргәндә шушы көнне һәм дә Корбан гаите бар. Инде бу бәйрәмнәр әлбәттә безнең үзебез җәмгыятьтә үткәргән ниндидер тарихи вакыйгаларга бәйле бәйрәмнәрдән, ниндидер шатлык кичерә торганда яңа еллар башка бәйрәмнәрдән аерылып тора. Бу бәйрәмнәр безнең ике бик тә зур, өстебездә булган зур фарызларны тәмам кылу хөрмәтенә оештырылган бәйрәмнәр. Монсысы беренчесе, бер ай ураза тотканнан соң, тоталганыңа сөенеп, шушы бәйрәм итәсен. Икенчесе инде әлбәттә хаҗ гамәлләре кылганнан соң, шушы авыр йөкне үтәгәннән соң бәйрәм итә торган бәйрәм. Һәм бу көннәрне иманлы кешеләр Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтенә, аларга күрсәткән нигъмәтенә сөенә, шөкр кыла, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле була, ураза тотарга мөмкинлек биргән өчен, шушы Рамазан айларын бүләк иткән өчен һәм шушы гыйбадәтләрне үтәп чыгарга ярдәм иткән өчен, мөмкинлекләр ачкан өчен. Һәм бу көнне алар Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр белән нигъмәтләнәләр, бер-берсен кунакка баралар, бер-берсен сыйлыйлар, мискин фәкыйрьләр турында кайгырталар һәм шуңа күрә бу көнне ашамыйча ураза тоту тыела. Абу Саид аль-Худридан риваят ителә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям елга 2 көнне, шушы 2 гаит көнне ураза тотуны тыйды ди. Бу беренчесе шушы Рамазан айыннан соңгы гаит бәйрәмен һәм Корбан гаите бәйрәмен диде. Һәм бу бәйрәмнәр сәбәпле без инде кайбер уразаларыбызны туктатырга тиеш булабыз. Мәсәлән, ниндидер сәбәп белән уразабызга кимчилек китердек тә каффарат итеп 60 көн ураза тотарга тиеш. Бу фарыз ураза, үстебездән бурычны төшерү өчен без шуны тотабыз икән. Һәм шушы бәйрәм көннәрендә без уразабызны туктатырга тиеш булабыз. Һәм шулай ук тыела тәшрик көннәрне ураза тоту. Бу көннәр инде Корбан гаитеннән соң килгән көннәр 3 көн. Бу көннәрне инде Корбан чалганнан соң тәшрик көннәрне без Аллаһ Тәгаләне зурлыйбыз, бергә җыелабыз, мәҗлесләр үткәрәбез, бер-беребезне сыйлыйбыз, бүләкләр бирәбез һәм шуңа күрә бу бәйрәмдә ураза тотуны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тыйды. Ләкин инде бу хаҗ кылу гамәлен башкарган кешеләргә кагылмый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, шушы вакыйгаларга бәйле: "Әгәр дә сез тынычлыкта булсагыз, һәр кеше, кичкенә хаҗ кылучы һәм дә үзекле хаҗ кылучы кеше Корбан чалырга тиеш, әгәр дә мөмкинлеге булса. Әгәр дә мөмкинлеге булмаса, ул 3 көн ураза шушы хаҗ вакытында һәм аннан кайткач 7 көн ураза тотарга тиешле" ди. Ягъни без инде менә хаҗга барганда хаҗның шул төрен сайлап алабыз, без баргач та кичкенә хаҗ кылабыз да һәм хаҗ халәтеннән чыгып зур хаҗга хәтле ял итәбез. Бу инде безгә Аллаһ Тәгалә шундый җиңеллек бирде хаҗда. Шул сәбәпле шушы җиңеллекне биргән өчен безгә Корбан чалу ваҗиб була хаҗга баргач. Корбан чалабыз Аллаһ Тәгаләнең шу ниъмәте өчен. Әгәр дә кемнеңдер мөмкинлеге юк икән, ул вакытта ул 10 көн ураза тотарга тиеш була. Ягъни шушы тәшрик көннәрендә 3 көн һәм дә калганын 7 көн тотып, шушы Аллаһның каршында бурычын үтәргә тиеш була. Шулай ук Рамазан айының 1нче көнендә көне төгәл билгеләмәгән булса, бүген бәлкем Рамазандыр дип шикләнеп, менә мондый көннәрне 1-2 көн кала ураза тотуда ярамый. Әммәр бин Ясир әйткән: "Кемдә кем Рамазан туганга шикләнеп ураза тотса, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямны хөрмәт итмәгән була" диде. Аңа буйсынмаган була диде. Ягъни без төгәл белмибез, хәбәрләр юк, Рамазан ай тудымы, Рамазанга кергәме юкмы. Шунда уйлыйсың, яра ураза тотыйм, әгәр дә Рамазан кергән булса, Рамазан уразасы булыр, кирип китәрбез, шулай итеп. Шикле рәвештә бу көнне шундый ниятләр белән ураза тотсаң, бу исламда тыела икән. Һәм сахабәләрдән күренгәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан уразасын тотарга буйырды, катгый дәлил беленгәннән соң гына. Ай туганы турында күрсә һәм дә яки бу турыда хәбәр ишетсә генә, катгый хәбәр булу белән генә без Рамазан уразасына керә алабыз. Бу хәбәр булмыйча шикле рәвештә ураза тотарга хакыбыз юк. Бу инде менә шушы Рамазанга керә кала 1-2 көн шундый шикле көннәрдә ураза тоту тыела. Әгәр дә син берәр атны алдан тотасың икән, бер атна син уразага кирдең, бу Рамазан башына түгел, менә Рамазанга 6 көн тотам, 10 көн тотам дип, шушы алдагы айда бу вакытта ул рөхсәт ителә. Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: "Сезнең берегездә Рамазанга кала 1-2 көн элек ураза тотмасын, мәгәр әгәр дә ул тоташ ураза тотмаган булса" диде. Бу вакытта гына бу 2 көнне ураза тотарга ярый диде.
Бу инде нәрсә дигән сүз? Бәлкем син гомер буе дүшәмбе һәм чәршәмбе көнне ураза тотасың ди. Һәм иртәгә ураза дигән көн синең дүшәмбегә яки шушы пәнҗешәмбегә туры килде. Ләкин син моны ниндидер ният белән түгел, шикле түгел, бу синең бөтенләй икенче ураза, син шушы дүшәмбе, пәнҗешәмбене хөрмәтләп тотадырым, бу уразаны даим тотадырым, бу вакытта тотарга ярый. Шулай ук җомга көнне дә безгә ураза тоту тыелган. Әгәр дә ул алдан 1-2 көн тотылмаса, ягъни син ниятләдең дә җомга көнне аерып кына түгел, мәсәлән, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга ураза тотарга булдың, яки киресенчә җомгадан башлыйсың, анда шимбәне кертәсең. 1-2 көн яки 2-3 көн белән шушы җомганы кертеп ураза тотарга бу вакытта ярый. Аерым җомга көнне генә ураза тоту бу тыелган мөселманнарга. Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Сездән берегез hiç şiksiz cuma günü urazat tutmasın. Eğer de ol bu günge bir gün aldan yaki ondan son bir gün son urazat tutmavçı bulsa dedi. Elbette cuma gün ol her adnanı en zor İslam'da bayram sanala, gayitten de üstünrek bayram sanala. Hem biz bu günü Allah Teala'nı zorlayız, kubrak ibadet kılabız, ona şükür kılabız, hem ol birgen nimetlerden rızıklanabız, fakirlerini, miskin fakirlerini oşatabız. Abu Hurayradan rivayet edilir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı di. Пәнҗешәмбе төнен, җомгага авышкан пәнҗешәмбе төнен төнге намазларга кылырга сайлап алмагыз. Әгәр дә сез төнге намазны башка көннәрне укымасагыз. Ягъни төнге намаз, тахаҗҗуд намазларын укымыйсың син бер вакытта да, пәнҗешәмбе көнне төнне һәр җомганы хөрмәтләп син шул көнне генә тотарга уйладың. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тыйды. Мәгәр син даим тота торган булсаң, ул вакытта шушы пәнҗешәмбе көнне дә төнне тотарга ярый. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тагын дәвам итеп әйтте, һәм җомга көнен ураза өчен сайламагыз. Әгәр дә сез башка аңа хәтле көннәрне яки аннан соң көннәрне тотмасагыз диде. Һәм шулай ук ислам динендә үзлексез ураза тотуда тыелган. Без инде бу турыда хадислар карадык. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, туктаусыз ураза тоткан кеше ул бер качан да ураза тотмаган шикелле диде. Ягъни Аллаһ Тәала кабул кылмый мондай уразаны. Бер туктаусыз син ураза халәтендә икән, Аллаһ каршында син ураза тотмаган шикелле. İslam dini bir kaçanda kişini dünyanı taşlap gıybadetke birliğe çakırmadı, nindidir gıybadet çiklerin uzarga yaramı, hem birimiz de Allah Teala birgen nimetlerden, bereketlerden yüz çirige tiyiş tugul, hem elbette biz gamel gıybadetlerimizni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçik kılgan, niçik iretken şulay kılsak kına biz Allah'ın rahmetine erişalabız. Bu dünyada da bahatli hem ahirette de bahatli bulabız. Nersendir arttırsak, şuşuna doğru kilmese, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine bu Allah Teala tarafından mındık ibadet kabul edilmeyi. Enes bin Malik'ten rivayet edilir. 3 kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hatınları iyine kildiler de hem kızıksına başladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçik ibadet kıla. İndi onlarga söylegenden son niçik ibadet kılganın Алар үзләренә моны әс санадылар. Кая безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә җитәргә? Аллаһ Тәалә аңа үткән һәм киләсе гөнаһларын, кимчелекләрен гафу итте. Безгә инде моннан да арттырырга кирәк. Аллаһ Тәалә рәхмәтенә ирешү өчен дип, шунда берсе әйтте ди. Бу көннән соң мин үлгәнче һәр төнне гыйбадәттә үткәрәчәкмен диде. Ягъни йокламыйм. Икенчесе әйтте ди, мин бер туктаусыз ураза тотачакмын һәм бер качанда аны үзмәячәкмен диде. Өченчесе әйтте, мин хатыннардан ваз кичәм һәм бер качанда өйләнмим диде. Шуннан Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм өенә кайткач, аңа хатыннары шушы килгән кешеләр турында хәбәр бирделәр һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларны эзләп китте һәм тапкач әйтте. Сез шундый сүзләрне әйттегезме? Шундый вәгъдәләрне бирдегезме? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ белән ант итәм, мин сезнең арада иң тақва һәм Аллаһтан иң каты куркучы. Ләкин мин шулай булса да ураза да тотам, һәм тотмаган вакытларым да бар. Намаз укыйм да төнне, һәм йоклыйм да, һәм дә хатыннарга да өйләнәм диде. Кемдә кем минем юл белән барырга теләми, миңа бернинди аның катнашы юк, ягъни бездән түгел диде. Инде шуңа күрә мөселман кардәшләрем, ураза тоту бик саваплы, бик тә бәрәкәтле, безнең бу дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә безгә бик файда китерә торган, безне тәрбияли торган, әхлак әдәп сыйфатларыбызны тәрбияли торган гыйбадәт. Шуңа күрә без Рамазаннан тышта шушы мөмкин хәтле өстәмә уразалар белән үзебезне ныгытып торырга тиешбез. Һәм бигрәк тә инде нәфил уразалар тотарга уйласак, менә мондый бигрәк тә саваплы көннәрне без гыйбадәттә шушы уразада булырга тиеш булабыз. Һәм беребез дә шушы Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм куйган, Аллаһ Тәала куйган шикләрне гыйбадәттә узалмыйбыз.
Мәгәр узабыз икән, димәк без аларның сүзенә буйсынмаган булабыз, аларга итагать итмәгән булабыз һәм мондай гыйбадәттә бернинди бәрәкәт тә, Аллаһның рәхмәте дә юк. Шулай ук мөселман кардәшләрем, инде тагын бер тыелган ураза бар. Бу хатын-кызга кагыла. Хатын-кыз иренең рөхсәтеннән башка нәфил уразасы тота алмый. Менә шушы Рамазаннан тыш, Рамазан уразасын тотуды ир кеше тыя алмый ире. Хакы юк, чөнки монда Аллаһ Тәгаләнең хакы бар. Ләкин шушы айдан тыш, өстәмә шушы фарыз булган уразалардан тыш, нәфил уразаларын хатын-кыз фақат бер генә чиракта иреннән рөхсәт алырга тиеш. Менә иртәгә уразага кергә телиме, иренә килеп, мин ураза тотырга булдым, шундый көн, мәсәлән, Арафа көненә кагылыш яки булай гына ураза тотам, нәфил ураза тотам, рөхсәт бирәсезме дип рөхсәт сораган. Әгәр дә ул шушы шартны утам икән, иренең ризалыгыннан башка ураза тота икән, бу уразаны Аллаһ Тәгалә кабул кылмый. Ире риза түгел, тотмады, ул тота, Аллаһ Тәгалә кабул кылмый. Чөнки ул безнең шәригатыбызга туры килми. Һәм инде иренең рөхсәтеннән башка хатын-кыз ураза тотала, кайчан бәлкем ире киткәндер, командировкада, кайдадыр эштә. Бу вакытта ире юк вакытта рөхсәтеннән башка ул ураза тотала. Мөселман кардәшләрем, бигрәк тә хатын-кызлар, бер-беребезнең хакларын белик, һәм шушы дөньяда Аллаһ разый була торган гамәлләр белән үтеп, Аллаһның ризалыгына ирешик. Һәм әйткәнебезчә, бүген карап киткәнчә, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешә торган, әҗер-савапка ирешә торган, бу дөньяда да, ахиратта да безгә файда бирә торган, ураза тоту сәбәпле бик күп файдалар бу дөньяда да килә, үзебезне тәрбияләйбез, бик күп сыйфатларыбыз, яхшы сыйфатларыбыз пайда була, ул шушы ураза тоту. Мөмкин хәтле Рамазан уразасын өстебездән төшергән саен, шушы гыйбадәт белән үзебезнең тормышыбызны баетик, шул сәбәпле Аллаһның ризалыгына ирешик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.